Дорогие друзья, близкие и незнакомые, соотечественники, люди всех стран и континентов, через несколько минут могучий космический корабль унесет меня в далекие просторы Вселенной. Әзір менің бүтін ғұмырым бір гүзәл мезгіл кебек тоела. Тормышымда кылган гамәлләрем әрге минут өчен эшләнгән. Вәлемдә тәүбе тапкыр булырга, көрәштә Тодиват белән күзгә-күз очрашырга. Моннан да артык бәхет турында хыялланып буламы? Бу бөтен совет халкы, аның бүгенгесе һәм киләчәге алдында юк булыр. Сейчас до старта остаются считанные минуты. Как бы хотелось вас всех обнять, знакомых и незнакомых, далеких и близких. До скорой встречи! Желаю вам доброго полета! Поехали! Алга!